Bismillah. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Ahiret dersleri. Bugün cehennem. Hem biz sizin bilen cehennem ehillerinin cinayetleri. Tüp cinayetleri şul temini uttuk. Şulay bitinde küfürlük, şirk dedik. Şulay yok küfürlüknün indi ayırım kile ayetler indi kimler kıyamet günün inkar iteler. Şulay yok dini vazifalarını ütemev, yani umumen Allah'a ibadet kılmav, Allah'ın emirlerin ne buysunmav. Şulay yok adaşkan galimlerge, adaşkan yolbaşçılarga dip aytабыз indi iyeru hem şul küfürlükte bulu. Münafıklık dedik. Münafıklık. İnnel münafikine fid derkil esfeli minen nar. Allah Teala aytты, münafıklar cehennemnin en askı katında bulurlar dedi. Şulay bit. Çünkü ol sina özünün İslam'ın kursata, Müslümanlığın kursata, lakin asılda ol kafir. Ol şuluk kafir. Lakin ol ali özünün küfürlüğün yaşır. Şulay bit. Sen onu öylesin düşman, ay dost deyip, ol senin düşman bulup çıgan. Alga taba biz kirabız zor temaga, zor dibinde ol birnişe dersini ala turgan. Şuna göre anga kadar mında bizning birnişe güne mesele qala. En birinchisi kişiler bilen cehennemge tagın kimler kire? Şunday soruny qo'yaq. Yani kişiler imansızlar, kafirler, günahkarlar bilen birge cehennemge tagın kimler kire? Ha? Jinler kire, şeytanlar kire. Şulay bitin. Şuna göre Allahu Teala mükellef dip aytабыз инде. Mükellef ol indi Rusça aytkanda возложенный. Yani Allah'ın dini, Allah'ın şeriatı yüklenilgen zatlar, alar kişiler hem jinler. Şulay bit. Ferişteler alar mükellef, lakin alarның bit ihtiyar yok, mümkünlüğü. Они не могут выбирать. Аларга Аллах ибадет берди, алар ибадет кылалар. Hayvanlar, алар mükellef түгел. Аларга Аллах Тағала фитри, аны врожденный инстинкт дип әйтәбез, шулай бит, үз вазифаларын, үз шөгыльләрен бирде, алар Аллаһны зикр итәләр, алар mükellef түгел. Әмма кешеләр һәм җиннәр. Бу ике дөнья, ике галәм дип әйтәбез инде. Алар Аллаһ Тәгаләгә ибадет юлын сайларга тиешләр, әмма ләкин аларның есть право выбора. Шулай бит инде. Менә шушы кешеләр белән бергә, шуңа күрә җәһәннәмгә керә, Аллаһка итагать кылмаган җиннәр дә керә. Шуңа күрә кафирләр дигәч, ул кешеләр генә түгел, монда имансызлык юлын сайлаган җиннәр дә керә. Һәм әлбәттә алар да үз гамәлләре өчен, küfürlüklәре өчен дә, кылган гынахлары өчен дә җавап тоталар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун" диде. Мин җин һәм кешеләрне юктан бар кылдым, миңа гыйбадат кылсыннар өчен диде. Миңа гыйбадат кылсыннар өчен диде. Шуңа күрә икесенең дә өстенә йөкләнелгән гыйбадат, икесенең дә өстенә йөкләнелгән dini вазифалар. Һәм җиннәр нәкъ шулай үтереләләр, ягъни әҗәлләре җитеп, алар үләләр, һәм нәкъ шулай кыямәт көнендә алар тереләчәкләр. Әл-Әнғам сүрәсе 128-нче аят. Ва яума Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яхшурухум җәми'ан". Ул көнне ди, biz аларның барысында җыярбыз ди. Biz аларның барысында бергә җыярбыз ди. Я ма'шарал җин, эй җиннәр дөньясы. Кад истаксартум минал инси, сез ди бик күп кешеләрне адашуга этәрдегез ди. Эй җиннәр дөньясы, җиннәр ул шайтаннар бит инде. Шулай бит. Сез бик күп кешеләрне адаштырдыгыз ди. Әл-Әнғам сүрәсе 128-нче аят.
Jinler турында әйткәндә, былай әйтсәң инде кыскача гына, jinler дөньясы ул хак. Шулай бит инде. Без фәрештәләрнең барлыгын таныган кебек, без jinler дөньясында таныйбыз. Чөнки Коръәни Кәримдә аларның барлыгына бик күп дәлилләр бар, бик күп хадисләр бар. Шулай бит инде. Шул jinнәрнең токымыннан Иблис чыкты. Ата шайтан дип әйтәбез инде. Шулай бит, генеральный шайтан Иблис. Ул үзе асылда ул фәрештә түгел, ул jin. Шулай бит инде. Jinнәр алар нәкъ безнең кебек. Ягъни алар бүленәләр ирләргә, хатын-кызларга. Jinнәр алар гаилә коралар, балалар үстерәләр. Jinнәрнең бар арасында безнең мөселман кардәшләребез, хак юлдан баручылар. Мәсәлән, без хадисләрдә күрәбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аятларны чыгып jinнәргә дә укый иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вагазларны аларга да сөйли иде. Һәм шул ук jinнәр арасында, мәсәлән, укыгыз jin сүрәсен, укый аласыз инде. Тәфсире белән. Мәсәлән, jinнәр турында. Шулай бит. Шуңа күрә jinнәр арасында бар кафирләр. Jinнәр арасында бар мөшрикләр, munafiqlar, jinнәр арасында да. Һәм әлбәттә җәннәттә дә jinнәр була инде. Шулай бит. Аларның хак мөселман булган, Аллаһка гыйбадат кылган jin кая кирсен инде. Шулай бит. Алар җимакта була, әмма кафирләр, гынахкар jinнәр алар инде була җәһәннәмдә. Ну, безнең инде алар белән аермабыз нәрсәдә? Jinнәр шулар, ягъни аларның без сезнең белән күрә ала торган, тотып, капшап, карый ала торган физик тәннәре юк. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда мәслихәт йөзеннән, ягъни үзенең рәхмәте белән безгә шулай файдалырак, яхшырак булганга күрә, безләрнең күзләребезне, безләрнең кулларыбызны нишләде? Мәхрум итте. Ягъни тыйды аларны күрүдән, аларны нишләүдән, тотудан, сизүдән, кулакларыбызны Аллаһ Тәгалә япты аларны ишетүдән. Алар бар. Алар күп. Алар бөтен җирдә, әмма ләкин без аларны күрмибез. Ну, нормальный булса инде. Шулай бит инде. Мәсәлән, авыру кеше күрергә мөмкин. Jinнәнгән кеше күрергә мөмкин. Ләкин без аларны күрмибез, ишетмибез, һәм тыймибыз. Һәм ул хәерле. Ни өчен? Чөнки әгәр дә без аларны күрә торган булсак, без аларны ишетә торган булсак, без аларны тыя торган булсак, безнең тормышыбызның нәрсә? Яме, тынычлыгы калмас иде. Шуңа Аллаһ рәхимле. Әмма кыямәт көндә без аларны күрәчәкбез. Кыямәт көнендә без Аллаһ Тәгалә безгә фәрештәләрне дә, jinнәрне дә күрергә, әйтик, насип итәчәк инде. Ягъни безнең теге быел бу тормышта ябылган бит инде. Мәсәлән, радиоприбор ниндидер волнаны тотмаган кебек, прибор ниндидер волнаны, дулкынны күрмәгән кебек, тотмаган кебек, бүген безнең күзләребез күрми аны. Аллаһ Тәгалә шул канунны, шул законны булдырды. Әмма алар юк дигән сүз түгел, алар бар. Һәм Аллаһ Тәгалә тыйды без кешеләргә jinнәр дөньясына кергә, әйтик, элемтә булдырырга. Һәм шулай ук jinнәргә дә Аллаһ Тәгалә тыйды кешеләр белән элемтәгә кергә. Шуңа күрә, ләкин инде ул тыю, башка тыюлар кебек бөтенесе дә эшләми. Jinнәр дә буза, кешеләр дә буза. Шуңа күрә асылда күрәзәчеләр, сихерчеләр, арымчылар, алар бөтенесе эшлиләр нәрсә? Килешеп шушы jinнәр дөньясы белән. Берсенең әйберсен урлыйлар. Бер кеше барада әйтә, күзен җимеп нәрсәдер укый дагын. Сөйли, менә аны шунда куйдылар, анысын киләләр безгә. Кара, ул белә бит, менә бит әйтте, шунда барган идек, шунда булган ди. Конечно, белә. Ничек ул аны белә? Беренчедән, ул яшерен гыйлемне беләме? Яшерен гыйлем. Ул анда булган, ул аны күргәнме, күрмәгән? Ул аны белә алмый.
табигый яктан ул аны белә алмый. Димәк, монда нәрсә? Гайры табигый, табигатьтән тыш чыкты бу. Ул әйберне урлаганда, каядыр куйганда, урысча әйткәндә, обязательно ниндидер җен булган. Алар бөтен җирдә. Алар бит йөриләр, шалар, күрәләр. Шуңа күрә аны җен күргән. Бу җеннәр дөньясы белән элемтәгә керә дә, җеннәр пыш киләләр дә моңа өстәп, арттырып, моңа җиткерәләр. Һәм бу әйтә. Шуңа күрә сихерчелек, күрәзәчелек, бозым, ул бөтенесе шул. Кай вакыт ана кайбер сихерчеләргә фотографиясын күрсәтсәң, диагнозлар сөйли башлый. Бер нәрсә кирәкми, УЗИ да кирәкми, врачлар да кирәкми берсе дәгән. Шулай бит инде. Сихерчегә генә барасың да күрәзәчегә фотографиясын бирәсең, ул сиңа бөтен диагнозны сөйләп бирә. Алай булмый. Ягъни ул табигатьтән тыш чыкты бу. Шулай бит инде. Это что-то сверхъестественное. Алай була алмый беренчектә. Димәк, ул беркемдә киләчәкне дә сөйли алмый, беркемдә карагачта андай моның йөрәге, моның фәлән дип тә куя алмый. Шуңа күрә ул димәк нидән чыкты ул? Кагыйдәдән чыкты. Ул мәсәлән, кемдер әйтә ала, мәсәлән, синең походкаңда шундай әйбер, синең димәк каядыр аягың авыртамы, ниңме? Ул уже ансы тәҗрибә. Шулай бит? Ансы гыйлем, тәҗрибә белән әйтергә мөмкин. Әмма ләкин кешегә бит инде карап, мәсәлән, аның сөйләп булмый, үзе күргән әйберне башкасы. Менә шуның кебек кеше әгәр дә табигый мөмкинлекләрдән чыгып китә икән, димәк, монда проблема булырга мөмкин. Ул аны үзе фәрештәләр дип әйтә. Миңа килә фәрештә әйтте ди. Киләчәкне сөйләп утыра. Киләчәкне Аллаһтан башка беркем дә белми. Шуңа күрә сихерчеләр, күрәзәчеләр, алар бөтенесе килешү төзиләр шайтан белән, иблис гаскәре белән һәм шулай итеп эш итәләр. Әмма Аллаһ Тәгалә аларны тыйды. Беләбез инде җиннәр керергә мөмкин кешегә, мәсәлән, бозым кертү, сихер кертү, ул нәрсә инде? Ул бит инде шушы җиннәр дөньясы, шулай бит. Шуңа күрә җингә конкрет анда бар, мәсәлән, кинолог этләр белән эш итәләр бит инде. Ул бит иснәтә дә, мәсәлән, полициядә каядыр, мәсәлән, иснәтә дә киемен, ниен, тегесе эзли, шуның буенча. Менә шуның кебек сихерче җибәрә, мәсәлән, бер хатын килә дә, "Чё, тиремнән шикләнәм әле инде." Мәсәлән, ул бик каты мәхәббәт сихер инде. Хатыннар бик каты сихерлиләр. Һәм нитә, алып килде иреңнең, мәсәлән, ниен анда. Әйтик, анда майкасынмы, күлмәгенме, тиресенгән. Менә шулай эш итәләр инде. Һәм теге җин исни, һәм инде җинне шуңа җибәрә. Җин тегенең йөрәгенә кереп утыра да, сөз ширли башлый инде. Мәсәлән, бер хатын кыз белән яки тагын нәрсә анда күп инде, ул күп. Ул кем нәрсә генә эшләми инде. Ул таралган инде. Анда ул бит чөнки ни, теге фантазия не имеет границ дигән кебек, ул кем ничек булдыра инде шул җиннәрне куллана, ләкин булар күферлек. Булар бөтенесе күферлек. Күрәзәчелек күферлек, сихерчелек күферлек. Алла сакласын. Бер кемгә дә фәрештә килми. Вахи бер кемгә дә иңми. Всё. Вахи бетте. Төштә нәрсәдер Аллаһ белдертергә мөмкин. 36-дан берилешен, 40-тан берилешен, ләкин бер кемгә дә төнне фәрештә дә килми, бер кемгә дә Аллаһ та килми, кайберәүләр сөйләгән кебек. Ул бар иделек безнең, әйтмим инде исемен, бер мәчташканда Зәйдә сөйли. Менә әле кеше Аллаһ Тәгалә белән сөйләшеп кайткан имәле. Ахмак инде, ни? Аны лешиттергә кирәк. Әле аны бөтен кеше шуңа җөрдә әле нигә? Теге 90-нчы елларны ни дип бит инде ул бик. Тегендә Кашпировский, монда Шумак, безнең үзебезнекеләр бар. Шуңа күрә ул бөтенесе җиннәр дөньясы. Шуңа күрә җиннәр бик күп булачак утта. Җәһәннәмдә алар бик күп булачак. Һәм моңа тагын дәлилләр Мәрьям сүрәсе 68-нче, 69-нчы, 70-нче аятлар. Фа ва раббика, Раббың белән ант итеп әйтәм, ланахшураннахум аш-шаятин, без ди һич шиксез аларны да һәм шайтаннарны да яңадан терелтәчәк без ди. Thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya, һәм шушы кешеләрне, ягъни кафирләрне терелткәннән соң, кешеләрне һәм җиннәрне, шайтаннарны терелткәннән соң, без аларның барысында җәһәннәм тирәли тизеп куячакбыз, тизләндереп ди. Тагын бер әйбер. Шайтан булгач, ул шул ук җин, ләкин ул кафир җин инде. Шулай бит? Мәсәлән, мөселман шайтан була аламы? Мәсәлән, без мөселман җиннәргә әйтә алмыйбыз шайтан дип. Алар шайтаннар менә шушы ниләр инде. Һәм нәрсә ди, тизләндереп бастырырбыз ди, һәм соңыннан ди, һәр өммәттән, һәр халыктан ди,
Аллаһыга күбрәк каршы чыкканны алга чыгарырбыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди яхшырак беләбез ди, кем ди күбрәк җәһәннәмдә янырга тиеш ди. Мәрьям сүрәсе. Ал-Аъраф 38. Удхулу фи умамин кад халат мин кабликум мин аль-джинни вал-инси фин-нар. Киргиз ди утка ди, җин һәм кешеләр белән ди сезгә кадәр яшәгән җин һәм кешеләр белән бергә ди. Ягъни монда да сүз бара, утка киргиз бергә дигәч, димәк кемнәр дә керә? Кешеләр генә түгел, җиннәр дә керә, җиннәр дә керә. Шугара сүрәсе 94-95. Факубкибу фиха хум вал-гаун ди. Алар ди анда адашканнар белән бергә кирләр ди. Ва җунуду иблис аҗмагун ди. Һәм иблиснең бөтен гаскәре белән бергә кирләр ди. Иблиснең бөтен гаскәре белән бергә кирләр ди. Менә бу да күрсәтә нәрсәне? Иблиснең гаскәре, кемнәр иблискә ярдәм иткән, бөтенесе җиннәр, кешеләр бөтенесе керәчәк. Худ сүрәсе 119. Фатаммат калимату раббик. Раббыңның сүзе гамәлгә ашырды. Аллаһ нәрсә диде? Ла амла анна җаһаннама минал җиннати ван наси аҗмагин ди. Мин ди җаһаннамны ди барча кешеләр һәм җиннәр белән тутырачакмын ди. Тутырачакмын ди кешеләр һәм җиннәр белән ди. Бу да күрсәтә нәрсә? Җин. Җиннәр дә күрәчәк. Фуссилат 25. Ва хакка алейхимул каулу фи умамин кад халат мин каблихим минал җинни вал инси ди. Ягъни сезгә кадәр булган җиннәр һәм кешеләр ди, аларга Аллаһның сүзе хак булды ди, ягъни утка керүләрен. Фуссилат 25. Менә шуңа күрә җиннәр, шайтаннар бөтенесе утта яначак. Монда тагын бер тормышта кинолар аша, фантастик әкиятләр аша таралган бер шундый ялган бар инде. Ялган фикер, әкият. Янәсе җәһәннәмдә кешеләрне шайтаннар яндырачак. Аны хәзердә современный фантастик киноларда да бар ул. Янәсе җәһәннәмнең хуҗасы анда кем? Иблис, мәсәлән. Главный шайтан ул җәһәннәмдә куркыныч шундый бөтенесен әйдәгез дип яндырып торачак. Шуңа карап, шуңа нигезләнеп, кемнәрдер уйлыйлар, мәсәлән, мин үземне ишеткәнем бар. Шәхсән үземне ишеткәнем бар. Хәзрәт, дөресен әйтергә кирәк инде. Бу дөньяда да җиннәр белән, шайтаннар белән бергә булдык ди. Тегендә дә килешеп булыр әле ди. То есть ул уйлый, мин монда шайтан белән дус булгач, җәһәннәмдә дә как-нибудь я с ними найду там общий язык, договорюсь ди. Һәм нәрсә? Башкалар янганда, бу якобы инде янмаячак. Мин әйттем инде, ярармы әйтәм. Попробуй. Бергә җәһәннәмдә иблисне кочаклап янырсыз мәйдан. Шуңа күрә нәрсә? Җәһәннәмдә персонал кем? Фәрештәләр. Бер гынахасыз Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылучы, Аллаһның бер әмренә дә каршы килми торган изге затлар фәрештәләр, ләкин алар инде шундый кояш булып, нур белән елмаеп каршы алмаячаклар инде берсендә. Алар бик куркыныч булачаклар. Алар бик явыз булачаклар. Гыладун, шидадун ди, суровые ди, жесткие, сильные ди. Шуңа күрә, ләкин алар фәрештәләр. Җиннәр түгел, персонал, шайтаннар түгел. Чөнки имансыз җиннәрнең үзләрен шунда яндырачаклар. Алар кешеләр белән бергә җәһәннәмнең клиентлары, яшәүчеләре булачак инде. Шуңа күрә бу бер әкият инде шундый таралган тормышта. Ләкин кемдер шул әкияткә дә өметләнә. Нишесен киноларда да шуны һаман күрсәтәләр. Алга таба, әйдәгез күчәбез, ничек дип әйтергә инде, җәһәннәмдә вакытлыча булучылар. Җәһәннәмдә вакытлыча булучылар. Кемнәр җәһәннәмдә вакытлыча булачак? Калбендә иманы булган, Аллаһыдан башка затларга гыйбадәт кылмаган кешеләр, ягъни мөселман, Аллаһыдан башка затка гыйбадәт кылмый, ягъни ширк гынахасыннан пак булган кешеләр
Ләкин шул ук вакытта нәрсә эшләгәннәр? Ягъни иманлы, Аллаһыга бер кемне дә тиңләмәгән, ширк кылмаган, әмма шул ук вакытта күп гөнаһлар җыйган. Һәм мизанда изгелекләренә күрә какарый явызлыклары күбрәк булган кешеләр җәһәннәмгә керәчәкләр. Әмма күпмедер вакыттан соң алар җәннәткә чыгарылачаклар. Кемнәр дип атадык әле аларны? Җәһәннәмиюн, җәһәннәмиләр. Күпме алар анда калыр? Әйтеп буламы? Юк. Юк. Алар анда Аллаһ күпме тели? Аллаһның гаделлеге белән. Ләкин Аллаһның гаделлеге генә түгел монда. Аллаһ гадел генә булса, беркем дә җәннәткә кермәс. Нәрсә ул гадел? Менә син миңа бирдең 10 сум, мин сиңа кайтарырга тиеш ничә сум? 10 сум кайтарырга тиеш. Шулай бит? Менә бу гаделлек. Зуб за зуб, око за око. Бу гаделлек. Шулай бит? Шуңа күрә гаделлек ул кашан син күпмедер изгелек кылдың да, Аллаһ сиңа шул изгелегең өчен күпме тиеш шуны хәтлек кенә бирде. Анда күбәйбер алып булмый. Аңа күбәйбер тими. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Арагыздан берегезнең дә кылган гамәле җәннәтлек түгел диде. Беркем дә җәннәткә кермәс. Әгәр Аллаһ гадел генә булса. Ләкин Аллаһ рәхимле. Ул безгә гаделлектән тыш, гаделлек кагыйдәсеннән тыш нәрсә бирә? Үзенең рәхмәтен бирә. Шуңа күрә җәһәннәмдә Аллаһ кафирләрне газаплый. Нинди сыйфаты белән? Гаделлек белән. Артыгын бирәме ул аларга? Бирмей. Ни өчен бирмей Аллаһ газапның артыгын? Чөнки ул гадел. Ә җәннәткә кертә үзенең рәхмәте белән. Үзенең рәхмәте белән. Чөнки беребезнең дә укыган намазыбыз да, тоткан уразабыз да, дөньяда авыр кай вакыт сабыр итәбез, нәрсәдер түзәбез, ләкин нәрсә генә эшләсәң дә, синең ул җәннәт бәясенә җитмәячәк барыбы. Җәннәт слишком кыйммәт. Шуңа күрә анда Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә без әйтәбез бит, кемне Аллаһ рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны беркем адаштырмас. Кемне Аллаһ гаделлеге белән туры юлдан мәхрүм итсә, гаделлеге белән кемдер адашты. Монда Аллаһ гаепле түгел. Димәк, нәрсәдер булган. Димәк, аның ихласлыгы булмаган. Димәк, аның шире булган. Мунафиклыкмы нәрсә? Аллаһ аны адаштырды. Ләкин адаштырды нәрсәсе белән? Гаделлеге белән. Шуңа күрә Аллаһ гадел, Аллаһ рәхимле. Шуңа күрә кем күпме булыр? Аллаһ үзе белә. Ләкин иманы булган икән, таухиды булган икән, Аллаһка гына гыйбадәт кылу, аңа Аллаһның рәхмәте була. Шуңа күрә монда әйтеп булмый, беркем дә әйтә алмый. Монда кемнедер Аллаһ гөнаһлары күп булса да просто гафу итәргә мөмкинме? Кемнедер Аллаһ гафу итәргә мөмкин, нинди сәбәпләр белән? Кыямәт көнендә. Мәсәлән, аның үлчәүгә салдык, фәрештәләр салды бер ягына яхшылыкларын, бер ягына гөнаһларын. Үлчәү мәвазинул кисти. Кемнәр узган елда йөрде, без ул кыямәт мизаннарына аерым дәрес булды. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Без кыямәт көненне куйырбыз, кыямәт көнендә куйырбыз гаделлек үлчәвен ди. Бу үлчәүдә бүтән әйбер учитывать ителә. Бүтән нәрсәне күрсәтә. Синең анда күпме ихласлыгың булды, күпме тырышлыгың булды, күпме син анда сабырлык, күпме көч куйдың. Каково было для тебя это сделать? Кемдер 100 сум бирә, аңа шу бул, кемдер 100 сум бирә, аның ул соңгы акчасы. Шулаймы? Шулаймы? Әйе. Шуңа күрә мин аны үзем дә аңламыйдым. Теге соңгы акчасын бирү дигән сүз. Бер елны әле Түбән Камада эшләп йөрим. Килдем укырга, Риюга. Килдем укырга, ничектер расчет тотмаганмын инде, не рассчитал, 2 көн калдымы, 1 көн калдымы, 500 сум акча калган. Ничектер биткән инде, каядыр акча китеп биткән, шунда
Мулланың акчасы бетерә тишту интакта. Вот. Шуннан бер хәзрәт шалтырата. Киләле ди. Менә безнең мәчетләрне күрәле ди, тегеләй булай ди. Ярам әйтәм, әйдә киләм. Килдем, кичке намазны укыдык та. Буларның ниндидер сбор объявлять итәләр бар икән. Нәрсәгәдер булар акча җыялар. Бер мәлне мин намаз нинде утырам, бер мәлне тос китте теге яшел тос. Кешедән кешегә бөтенесенә акча сала бит инде, мин карап торам шулай. Һәр миңа килеп җитте дә китми бу миннән теге кыяфәт килгән бит инде. Кесәгә кырдым теге 500лек берәү генә юк бүтән. Теге ул башка вакытта булса инде ул беркемдән бер хәерчеләнмәйме? Ну когда синең әле 2 көн яшисең бар. Тазик китми. Ну, бу теге рия өчен әйтмим мин, Алла сакласын. Аны 500 белән мактанып булмый, ләкин теге соңгысын биргәндә истә кала икән ул. Шуңа күрә кемгәдер миллионын бирә дә оныта. Шулай бит инде. Кемдер, мәсәлән, мәчеткә нигә китерәләр, айлык пенсиясын китерүчеләр бар, бер айлык зарплатасын китерүчеләр бар. Шуңа күрә үлчәүдә бөтенесе күренә. Ул шундый үлчәү, анда бер нәрсә дә шитләшмәй. Ләкин үлчәү күрсәтте нәрсәне? Приговор. Җәһәннәм. Шуңа күрә, менә монда Аллаһ Тәгалә үзе хәл итә. Кергә моңа кирмәскәме? Кемнедер Аллаһ кертәчәк җәһәннәмгә. Һәм ул җәһәннәмдә кылган гынахлары өчен нишләячәк? Газап күрәчәк. Ләкин кылган гынахасының газабын алгач та 1 секунд, 1 мизгел артыгын тормый. Ни өчен? Чөнки Аллаһ гадил. Гадил Аллаһ. Хәтта нинди кафирләр Аллаһ Тәгаләнең гадиллеген күреп аңа хәмд сан әйтәләр, газапта булып та. Чөнки Аллаһ гадил. Шуңа күрә, все булды чыга. Кемнедер Аллаһ Тәгалә күпмедер янганнан соң җәһәннәмдә кичерә. Һәм нишли? Тегесе чыгып китә. Кемдер җәһәннәмгә кергән шук. Мәсәлән, сөйкле пәйгамбәребезнең, нәрсәсе белән? Саллаллаху алейхи ва саллям. Шафагаты белән, шафагат инде ул заступничество була, шулай бит. Шафагаты яклавы белән, дугасы белән нишләячәк? Җәһәннәмнән чыгарылачак. Кемдер хәтта мөселман кардашының шафагаты белән, мәсәлән, хәтта Аллаһ Тәгалә мөмкинлек бирәчәк гади мөселманнарга да, хәерле булган, Аллаһыга тақва булган хәерле мөселманнарга да Аллаһ Тәгалә мөмкинлек бирәчәк шафагат кылырга. Шуңа күрә ул шафагат темасында инде, ханга кирип китмибез, дәресебез үтә. Шуңа күрә кемдер җәһәннәмгә кергән шук, шулай китәчәк. Кемнедер Аллаһ Тәгалә просто кичерергә можетмы? Аллаһ Тәгалә кичерә. Ләкин шарт калбында иманы булу һәм ширк гынахасына кирмәү. Әгәр дә Аллаһыдан башка кемгәдер гыйбадат кылган булса, все бетте. Аңа юк мәгъфират. Шуңа күрә кеше ширк кылып үлә икән, Аллаһыдан башка затка гыйбадат кылып үлә икән, тәүбә итмичә, все аның эше бетте. Ул җәһәннәмдә булачак, мәңгелек булачак. Шуңа күрә Алла сакласын без кешеләрне хәтта башка ниндидер гынахлары кала торган булса да, без кешене ширктән кисәтергә тиеш. Чөнки нәрсә? Бу куркыныч әйбер. Монда уже шансов нет. Все бетте. Ул ширк кылып үлә икән. Шуңа күрә әйткәнебезчә, кемдер шафагат аша, кемдер Аллаһ Тәгалә булай кичереп, ул инде җәһәннәмгә кирмәскә дә мөмкин, кемдер кергәннән соң чыгарылырга мөмкин. Шулай бит. Әйдәгез, җәһәннәмгә кертә торган кайбер гынахларга тукталыйк. Бүген шуларны башлыйк, иншалла. Кешене җәһәннәмгә кертә торган гынахлар. Һәм әйткәнебезчә инде, бу гынахлар монда сүз бара, мәңгелек булмаска да мөмкин. Шулай бит инде. Мәсәлән, ул кафир шул гынахны кылса, ул керә. Әмма мөселман кылса, Аллаһ кичерергә дә мөмкин. Шуларның берсе, берәм китик инде әйдәгез, гадил булмаган рәвештә хөкем итү. Ягъни гадилсезлек белән хөкем итү. Нәрсә ул гадилсезлек дини телдә? Нинди сүз белән алыштырабыз гадилсезлекне? Безгә вообще лексиконны киңәйтергә кирәк. Тем более мәдрәсә шәкертләренә. Нәрсә ул? Золымлык. Зулмун, залим дибез. Залимне аны
тиран дип тә нитәләр, ләкин тиран ул гаделсез бит инде. Монда сүз бара гаделсезлек, ягъни золымлык турында. Шуңа күрә золымлыкка нигезләнеп хөкем итү. Аллаһ Тәгалә динне ни өчен бирде? Шәригать кануннарын ни өчен иңдерде? Бу халал, бу харам, бу фарыз. Шулаймы? Безгә гаделлекне булдыру өчен. Менә кем уйлап, фикерләп, дини кануннарны өйрәнә, ул һәр бер канунның нигезендә нинди кагыйдә таба? Гаделлек кагыйдәсен таба. Һәр бер хөкемендә. Аллаһның һәр бер харамында biz күрәбез, харам кылуында гаделлек ята. Ни өчен ул аны тыйды? Чөнки алыгыз кешеләр арасында любой гына урлашу. Ни өчен урлашу тыелган? Чөнки кемдер халал хезмәте белән аны эшләгән, тапкан, сатып алган, кемдер килгәндә үзенеке булмаганны үз иткән. Бу гаделлекме, золымлыкмы? Золымлык. Это несправедливо. Шуңа күрә нәрсә? Урлашу тыелды. Мәсәлән, ата-ана баласын тудырды, шиләнеп, нервланып, сәламәтлеген бетереп, көнне-төнне йокламыйча шуны аякка бастырды да, бер мәлне баласы ата-анасын нишли башлады? Рәнҗетә башлады, кимсетә башлады. Бу хараммы? Бу харам. Ни өчен бу харам? Ни өчен ата-ананы рәнҗетү харам? Чөнки ул золымлык. Чөнки это несправедливо. Сине анаң тудырган, үстергән, кеше иткән, атаң көне-төн эшләгән, синең өчен, сине кеше итәм дип, бер мәлне син кеше булгансың да, әтиәнең рәнҗетә башлагансың. Это несправедливо. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Хукукул валидейн. Ата-ананы рәнҗетү иң зур гөнаһлардан куйды. Шулай бит инде. Чөнки бу гаделсезлек. Кеше үтерү. Син хакың бармы? Бу минем ачуымны китерде. Бу мен ашамый бу. Дип барып кемнеңдер канын кыйырга. Син аны тудырдыңмы? Син аны үстердеңме? Син аңа күпме көчеңне бир, даже ата-анага баласын үтерергә ярамый. Ярамый, аның хакы юк. Шулай бит. Монда шуңа күрә нәрсә? Золымлык тыела. Шуңа күрә менә монда да гаделсез хөкем итү. Аллаһ Тәгалә гаделлеккә чакырды. Диннең һәр бер канунында гаделлек. Нәхл сүрәсе 90-нчы аят. Инналлаһа я'муру бил-адли вал-ихсан. Аллаһ әмер итә гаделлекне һәм игелекне. Гаделлекне һәм игелекне. Игелекле булырга. Нәхл сүрәсе 90-нчы аят. Әгәр кемгәдер башкаларның эшләрен, гамәлләрен инде, тормышларын хөкем итәргә туры килә икән. Мәсәлән, монда сүз бара кемнәр турында? Казыйлар, хөкемдәрләр, судьялар. Шулай бит инде. Әгәр дә куелган икән, Аллаһ Тәгалә аларга әмер бирде. Гадел булырга һәм кисәтте, предупредил. Нәрсә диде? Кешеләрнең хакларын кимсетмәгез диде. Ниса сүрәсе 58-нчы аят. Инналлаһа я'мурукум ан ту'аддул аманати ила ахлиха. Аллаһ Тәгалә сезгә әмер бирде. Әманатны хуҗасына тапшырырга ди. Ва иза хакамтум байнан наси ан тахкуму бил адли. Һәм кешеләр арасында хөкем итсәгез, гаделлек белән хөкем итегез диде. Шуңа күрә асылда хәтта ил конституциясе, ил законнары, алар гаделлеккә чакырырга тиеш. Алар гаделлекне торгызырга тиеш. Бар халифалык заманнарында булды, Коръан сөннәт дип белән хөкем итсәләр дә, ләкин төзеделәр ряд законов, ясадылар. Ул бар, аның турында галимнәр дә язалар. Шуңа күрә ислам ул гаделлеккә чакырган җирле әйтик законнарны инкар итми. Шуңа күрә, мәсәлән, шул хәтта даже менә правила дорожного движения кайберләр сорый бит, ул бидгать ди, ул ширк ди, тегеләй булай. Ширк булса инде ул бит, мәсәлән, мәдрәсәнең дә үзенең уставы бар. Шулай бит инде. Аның җаваплы кешесе бар. Аның кемдер финансын карап торырга тиеш, кемдер
үз өстенә пожарный безопасность дигесе булса алырга тиеш. Менә шуның кебек һәрбер җирдә канун, тәртип бар. Һәм менә монда дагы нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтте, гаделлек булырга тиеш диде. Әгәр дә кешеләр арасында хөкем итсәгез, гадел булыгыз диде. Ниса сурәсе 58-нче аят. Һәм шуңа күрә дә иң куркыныч, иң җаваплы профессияларның берсе нәрсә? Казый, судья. Иң куркыныч ни өчен? Чөнки ул кеше язмышын хәл итә. Әгәр дә ул гадел хөкем итмичә кешенең тормышын җимерсә, нәрсә? Моның җаваплылыгы бик зур була. Бик зур була. Һәм Бурайда ибн аль-Хусайб тапшыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Казыйлар эш булыр диде. Эш төрле булыр диде. Казыйлар булыр эш төрле диде. Берсе җәннәттә, икесе җәһәннәмдә диде. Карагыз, эш казыйның икесе җәһәннәмдә диде. Җәннәттә булганы ди, хакыйкатьне өйрәнер һәм шуның белән хөкем итәр ди. Җәннәттә булганы хакыйкатьне өйрәнер, шуның белән хөкем итәр ди. Кем ди? Хаклыкны белеп тә дөрес хөкем чыгармаса, ул утта булыр ди. Кем хаклыкны белеп тә дөрес хөкем чыгармаса, ул утта булыр ди. Кем хаклыкны белмичә хөкем итсә, ул да утта булыр ди. Ул да утта булыр ди. Яни ул аны өйрәнми дә хаклыкны, белми дә ул. Шуңа күрә ул да утта булыр ди. Бу хадис Әбу Дауд риваятында килә. Моны хәтта сахих хадис дип әйттеләр. Шуңа күрә ничек дигәннәр, әгәр дә элек бит инде булган халифа үзенә казыйлар билгеләгән. Казыйга иң гыйлемле, иң намуслы, иң шундый ни инде ничек әйтергә, гадел кешеләрне сайлаган. Шуңа күрә элек әйтә торган булганнар, кемне казый итеп куйсалар, аны нишләткәннәр? Пичаксыз суйганнар ди. Кемне казый итсәләр, аны пичаксыз суйганнар дип әйтә торган булганнар. Ни өчен? Чөнки аның җаваплылыгы бик зур булган. Ул бит менә бүген дә хәтта мәсәлән дини казыйларны гына алсаң да, ул бит мәсәлән гаилә килде, мәсәлән ниндидер гаилә проблемасы, мәсәлән талак әйткәнме, әйтмәгәнме, семья булып калдымы, семья җимерелдеме, күп вакытта казыйга кала. Шулай бит инде. Шуңа күрә менә монда өч төрле казый булыр диде. Хаклыкны белде һәм шуның белән хөкем итте. Ул җәннәттә ди. Ялгышырга мөмкинме? Мөмкин, ләкин янсы икенче мәсьәлә. Ул өйрәнде, шуның белән хөкем итте. Икенчесе хаклыкны белде, әмма белә торып нәрсә? Зулым хөкем чыгарды. Ул җәһәннәмдә ди. Өченчесе бөтенләй хаклыкны өйрәнмәде һәм шуның белән хөкем итте. Ул булыр ди. Шулай ук җәһәннәмдә ди. Шулай ук җәһәннәмдә булыр ди. Ярар, алга таба темасын язабыз да шуның белән бүгенгә бетерәбез. Пәйгамбәребезнең ничек була инде ялаягы түгел, пәйгамбәребезнең исеменнән ялган сөйләү. Пәйгамбәребезнең исеменнән ялган сөйләү. Бу нәрсә дигән сүз? Пәйгамбәребез әйтте дип бер сүз сөйләп, пәйгамбәребез әйтмәгән сүзне. Ягъни пәйгамбәребез әйтмәгән сүзне ул әйтте дип кешеләргә пәйгамбәр исеменнән сөйләү, шулай ук бик куркыныч гынахларның берсе булып тора. Шуннан башларбыз
инде алдагы җәһәннәм темасында булган вагызыбызны. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.